Barс Media taqdim etadi. Bugungi kunda bizning jamiyat texnik ko'tarilishining yangi o'rlarini oyoq atlaydi. CD, video CD, DVD kabi ma'lumot saqlash jihozlari bilan hozir keng qatlam qo'llanuvchilar foydalanadi. Asrlar chegida Barsa Records firmasi shunday jihozlarni yetishtiruv bo'yicha respublikamizda birinchilikka chiqdi. Tatar ham boshqa jirchilarning albomlarini audio, video kasseta, kompakt diskda yetishtiruvda bizga tenglar yo'q. Zamoncha texnologiyalar bo'yicha bugungi kunning har turli ehtiyojlarini qanoatlantirishlik apparaturada ishlaydi. Ularni qo'llanib, bizning firma sizga o'zingizning muzikal sirlatlaringizni turmushga oshirishga yordam etadi. Firmaning tovush yozdiruv studiyasi ijrolarga muzikal aranjirovka yasadi. Prodyuser o'zaga sizning ijodingizni holatga yetkazadi. Barsa Records ijod kishlari uchun har vaqt yuz bilan baravar. Bugungi kunda firmaning Qozonda 5 kibiti bor. Onda biz yetishtirgan eng yaxshi ham yangi produksiyani sotib olishingiz mumkin. Dekabristlar o'ramida o'rnashgan Barsa Records kibitida ko'plab sotuv bo'lib ishlaydi. Barliq distributorlarni bizning bilan xizmatdashlikka chaqiramiz. Barsa Records eshiklari sizning uchun har vaqt ochiq. Пока, если что, звони. Да, дорогая, именно так. Берешь молоток в правую руку, гвоздь в левую. Да, ты все правильно поняла. Думаешь, что это отложить телефон? Ну ты мне точно перезвонишь. Нет, дорогой, приезжать не надо. Я его уже забила. Сантел. Нестандартное решение стандарта Джесса. Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Аллатекса наш отряд. Отличными. Удобными. Народе нас зовут. Для дома. И для офиса. Всегда мы тут как тут. Наш девиз. Дешевле только даром. Айдар Галимовның иң яхшы җырлары 10 ел бергә җыентыгында. 2 аудио кассета һәм компакт дискта Барс Records фирма кибетләренә мөрәҗәгать итегез. Урал Рашитов җырлары компакт диск һәм аудио кассетада дөнья күрде. Танылган композиторның иң популяр җырларын Йолдызлар башкара. Барс Media сезне яңа ел белән котлап, иң популяр кырычырдан торган җыентык тәкъдим итә. Яңадан яңа яхшыдан яхшы түгел. Яңаның яңасы, яхшының яхшысы. Беренче чыгылыш. 2 аудио кассета, 2 компакт диск һәм видео кассетада. Барс Records фирма кибетләреннән сорагыз. Барс Media тәкъдим итә. Зәйнәп Фәркәдинова һәм Зөфәр Билаловның барлы җырлар дип исемләнгән яңа альбомы. Барс Records фирма кибетләреннән сорагыз. Йөз авырудан иң шәп дава. Мунча ташы хастахана. Файдасы күп белегез. Егылганчы көлегез.
тамашачылар, туганнар. Исәнмесез, җырга, моңга гашыйк булган кардәшләребез. Халкыбызда бик матур бер әйтем бар. Бер йөрәктә туган җыр мең йөрәкне кузгата. Ил яшәве җыр белән дип тә әйтә әле безнең халык. Әйе дөрес, һәм моны исбатлап торуның кирәге дә юк. Заманалар үзгәрә, формациялар алышына, дәүләтләр таркала, яңалары барлыкка килә. Җыр исә яшәешнең иң кояшлы чагында да, иң булгавыр чорында да инсаниятка тугры хезмәт итә. Юата, уйландыра, куандыра, өметләндерә. Бер йөрәктә туган җыр мең йөрәкне кузгата дип бик дөрес әйттең инсаф. Гомумән, дөньяда моңга, җырга битараф булган кеше юктыр ул. Җыр ул нечкә күңелле кешене генә түгел, ә иң җаһил бәндәне дә сагышландыра, уйландыра торган сәләткә иядер. Без күп сөйләшәбез түгел, Минсаф? Белмим, Эльза, матур сөйлисең, сине карап тору миңа бик рәхәт. Әгәр дә инде бераз әңгәмә кырып алсак, бер дә кымачауламас. Бу безнең җыр сәнгатебезне яратуыбыз билгесе буларак кабул ителсен. Ярый, концертны башлыйбыз. Ләкин аны ничек тә матуррак, тантаналырак итеп башлыйсы иде. Тырышырга кирәк, Эльза. Казан сөйли. Казан вакыты сәгать 6 тулып 14 минут китте. Концертыбызны Инсаф, тукта, ашыкма. Бүгенге концертыбыз гадәти түгел икән әйтеп китү мәслихәттер. аны тәкърарлап тору миңа калса кирәк түгел, Эльза. Чөнки бу концертыбыз 20нчы гасыр азагының йомгаклау концертларының берсе, ягъни дөресрәк әйтсәк, икенчесе икәне инде тамашачыларыбызга мәгълүм. 7 гыйнвар көнне лауреатлар исеме билгеле буласы, һәм аларга 2000нче ел өчен Алтын Барс исемле халык бүләге тапшырыласында да инде игълан иткән идек. 4 концерттан торган Татар җыры 2000 бәйгесен Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Барс медиа компаниясе оештыруында беләләр. Шунысын гына әйтәсе килә. Кайсы җырлар җиңүче, кайсы җыр һәм кайсы җырчы лауреат икәнлеге, хөрмәтле тамашачылар, сезнең фикерегез буенча, ягъни халык бәйләмәсе белән билгеләнә. Тагын шунысын да әйтик. Татар җыры 2000 фестиваленең генераль спонсоры Santel GSM кәрәзле телефоннар шелтәре. Иң кирәкле мәгълүматларны җиткердек бугай инде. Әйе, җиткердек. Татар эстрадасы 3нче меңьеллыкка уңышлы адым ясый. Кеше җырсыз яшәй алмаганны бүгенге шыгрым тулы зал тагы бер кат исбатлап тора. Димәк, бәйрәмебезнең 2нче көнен ачып җибәрәбез. Җибәрәбез. Кем башлый? Сәхнәгә беренче булып чыгу иң зур һәм авыр вазифа. Әмма дә ләкин шаллы егете кулына куәтеннән килә торган эш бу. Сәхнәдә Хәния Фәрхи белән начар кеше җырламас. Һәм начар җыры да җырламас. Ансый Инсаф күмәмешли җырның йыртыгы юк. Шулай дөрес, әмма бу егетебез безнең бик зәвыклы булып чыкты. Һәм аның җырлары да затлы, җырлавы да килделе киттеле түгел, ә җиренә җиткереп җырлый. Сәхнәдә Дәниф Шәрәфетдинов. Kozanlardan şapkan atlar, salkın su eşirmegiz. Bulayda yüreğim yanar, isime düşürmegiz. Çalışlarga şıktı atıp, yıldızlı duaylarga uzak gider balıklarga. Şillerni de bir jaylar, bazanlardan şapkan atlar, salkın su eşirmegiz. Bolayda yüreğim yanar, isime düşürmegiz. Bazanlardan şapkan atlar, salkın su eşirmegiz. Bolayda yüreğim yanar, isime düşürmegiz.
Yıldızlı tuğaylarda Sağışlarıma bata kalsa Verilirmin koylarıma Vazanlardan şapkanatla Salkın su eşirmegiz Kolayda yüreğim yana İsime düşürmegiz Yıllarıma şıktadım Yıldızlı tuğaylarga Salmakına komşulasan Şiddeşek ulaylarga Ozanlardan şapkanatga Salkın su eşirmegiz Kolayda yüreğim yana İsime düşürmegiz Kozanlardan şapkanatga Salkın su eşirmegiz Kolayda yüreğim yana İsime düşürmegiz Kolayda yüreğim yana İsime düşürmegiz İsime düşürmegiz İsime düşürmegiz Ozanlardan şapkanatga Salkın su eşirmegiz Kolayda yüreğim yana İsime düşürmegiz Ozanlardan şapkanatga Salkın su eşirmegiz Kolayda yüreğim yana İsime düşürmegiz Bek zor rahmat, hurmatli tomoshachilar. Xayrli kech barig'izni da yangi yillar bilan rahmat, Xani opa. Nasib bo'lgach, mana shulay birinchi ittirib konsertni boshlarga menga nasib bo'ldi. Siz aligina Boshqirdistonda yashab ijod etuvchi kompozitor Reis Xonnanovning Batuh Niyatov so'zlarini ijod etgan Zo'r yo'llarga shiqtatim degan jirini tinglab ketdik. Sizning e'tiborga shulay Boshqirdiston kompozitori Zifon Agayevning yangi jirini boshqarib ketamiz. Ovulim o'ramlari.
ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim bir qaytib ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim Qo'yshan tezroq o'sab bizning ovolardan ketab bizning xiyol o'stirgan yollar totli yo'qlar yo'qladim sobin shoqlar dag'ana Oval uranları gülleri ulenleri Oval uranları gülleri ulenleri Bir qaytib ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim Bir qaytib ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim Şehirlere şeberek deyip Zatlak yeminlerim giyip Yürümedik tügürdük Hepin düz biz tuğan yakına Etkeyen gey turban yakına Günde düşümde gördüm Ey haval uranları gülleri ulenleri Ey haval uranları gülleri ulenleri Bir qaytib ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim Ey haval uranları gülleri ulenleri Haval uranları gülleri ulenleri Bir qaytib ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim Bir qaytib ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim Bir qaytib ko'rasim kela bolashaq yoshlik yozlarim üzülüp suyganlarim Bek zo'r rahmat, hurmatli tomoshabinlar. Hozir endi sizning ko'p sonli tovush birlaringiz bilan shusha festivalda prizli o'ringa chiqqan jirimizni boshqarib ketamiz. Jirning so'zlarini Sharif Biqqal ijod etdi. So'zin keyin populyar kompozitor Ilgiz Zakirov o'yna garmon. Dostum garmonumla bana açılsın eli Üngelim havarına şitsin kovalsın eli Uyna uyna tarda buyna bergene jırlayım eli Aksın sağışı buvaları yarlarım yarım eli Uyna uyna tarda buyna bergene jırlayım eli Aksın sağışı buvaları yarlarım yarım eli Uyla dostum garmonumla bir bala bulayım eli Yeşil ulen üstlerinde bir yatıp yalayım eli Uyla uyla tartıp uyla bergene jırlayım eli Aksın sağışı buvaları yarlarım yarım eli Uyla uyla tartıp uyla bergene jırlayım eli Aksın sağışı buvaları yarlarım yarım eli
сагыш шурыйм әле, сагындырган бала чакка бер кайтып урыйм әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш буалары, ярларын ярыйм әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш буалары, ярларын ярыйм әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш буалары, ярларын ярыйм әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш буалары, ярларын ярыйм әле. Аксын сагыш буалары, ярларын ярыйм әле. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Инде шушы күңелле бәйрәмдә, олы бәйрәмдә дә үзебезнең Яршалы бәйрәм ансамбле белән иң яраткан җырыбызны башкарып китмәсәк, залда утырган кызларның үпкәләләр дип чыктылар. Үзебезнең яраткан җырыбызны башкарып китәбез. Шулай ук Зифа Нагаева сүзләре һәм көе. Эх, кыз бала, Раил достым, чыгайда. Кайда утыралар? Тегендә утыра бер. Монда утыра. Беренче рәттәме? Тегендә утыралар. Менә монда утыралар. Менә монда утыра берәү. Күрдеңме? Әйдә. Миннән сораган буласың, Матур икән ягыгыз, бездән сәлам алыгыз. Сезне уйлап җаннар атып, җырлап йөргән чагыбыз. Сезне уйлап җаннар атып, җырлап йөргән чагыбыз. Гармун күркләре, юк безнең кебекләре. Кызлар күрсен, әнә нинди була яшьлы егетләр. Кызлар күрсен, әнә нинди була яшьлы егетләр. Кайсыннан сорыйсың? Әйдә, менә монысынан сорыйга. Шунамы? Әйдә, якынрак кил. Авылыгызның исеме Нәшәме? Исеме юк дисеңме? Үзенең исемен әйтә, үзең сорала. Аппаң чыксын син үтәтер бар юып килеп биттеңне. Аппаң чыксын син үтәтер бар юып килеп биттеңне. Эх, кыз бала, йөрәккәем кузгала. Үзем китәм ярты җаным сезнең авылда кала. Үзем китәм ярты җаным сезнең авылда кала. Ялттың инде, каралы ялттың. Кашсыз булыр. Каш сигаретны бетерәләр, каш сигаретны. Каралы Марсель. Кара кызлар гүзәлләр, кая шулай үскәннәр. Ай үсәсен көн үскәннәр, без киләсен көткәннәр. Ай үсәсен көн үскәннәр, мин киләсен көткәннәр. Гармун күркләре, юк безнең кебекләре. Кызлар күрсен, әнә нинди була яшьлы егетләр. Кызлар күрсен, әнә нинди була яшьлы егетләр. Кая чыгып бастың әле? Кая чыгып бастың? Кая барасың? Концерт бетмәде бит әле. Кайсына күзең төште? Әйдә, якынрак кил, якынрак. Уялма инде, уялма. Biz kitəbəz bitdingdə, sır göz yaşın gitdingdə. Bir күрүдә шул кадәрлек яратмыйлар bitdingdə. Bir күрүдә шул кадәрлек яратмыйлар bitdingdə. Эх, кыз бала, йөрәккә кузгала. Үзе китә ярты җаны синең яныңда кала. Үзе китә ярты җаны синең яныңда кала. Бара, тукта, чыгыласың бит. Әле концертны җырлап бергәнәсең барысы. Моның кебек шибәр затлар башка җирдә бармыни? Тагын бер җыр җырла дисең, җыр кайгысы бармыни? Тагын бер җыр җырла дисең, җыр кайгысы бармыни? Эх, кыз бала, йөрәккәем кузгала.
Uzi gide yartı canı sizning avılıdak bala Uzi gide yartı canı sizning avılıdak bala Sıra falan değil Kaya beresen Cevap çöldüken indi Ey Allah Ey uffinde Başka tırma gittinde Mındı matur kızlar bilen Dünyan tuğanı bittinde Mındı matur kızlar bilen Marsil dünyan tuğanı bittinde Tartsansa hılıkları Yok bizning kebikleri Kızlar kursun ananini bulla yarşavlı yigitler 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 Danif Şerefettinov, Rail Abdurahmanov, Yarşallı Bayram ansambli yigitleri. Danif Şerefettinov. Rahmet. İnsaf, men şuna iqtibor etdim әле. Sahnabizda, estradabizda jirshi er-yigitlar ko'proq. Kimlarga qaraganda? Xotin-qizlarga qaraganda. Bu g'ayri tabiiy hal tugul, bek tabiiy ko'rinish. Chunki qishlarda da ota qishlar gina sayramaydi. Buni senga kim aytdi? Bilam endi, bilam. Ay, bilmim. Biz buni so'ngan tekshiramiz әле, yaraymi? Yaxshi, yara jirlab ko'rsatarmiz. Nojirlamasang. Men aytam, estradada er-yigitlarning ko'proq bo'luvi erlaribizning boshqa ishga yaroqlilari ozg'i alamati tugilmikan? Sen endi ota qishlar gina sayri deganga menga ashuv etib aytding, mana shulaymi? Yo'q. San'atimizga qizlar keluvine biz şatlanabız gina, sinabız gina hürmetli müşahitçiler. Kelsinler gina barsına da urun yeter Allah'a şükür sahnabız king. Mesela mına hazır sahnege ır-yana jırşa çıkacak. İrkişi tugul. Evet. Jırlı Liliya Hamitova.
Biz rahmet. Biz rahmet. Hazır sizin için Rubit abi Minнуллин sizlerine Askar Osmanov icat etken jir Muhabbet şuşadır. Biz rahmet. Hazır sizge
Laureat ismi alıngan jırını təqdim etesim kile. Gülmira Gabdullah sözleri Askar Osmanov ki yolğışqanmın. Mağbulan hislerimle indi anılap Gülmediğimin sana gülmediğimin yaratalmayım Seni bara mecbur bulup Allah senin yarın min tügelemen Gileşeğim diksin diye bir de yufka kafalandım Uylap seni üstüne deyip bir yağıştım hatalandım Gileşeğim diksin diye bir de yufka kafalandım Uylap seni üstüne deyip bir yağıştım hatalandım Bir yağıştım hatalandım Siyum deyip hislerimle min mağıp Aldağanmın seni midir indim onu anlav Gerek bulgan yalğız kalıp Gerek gidemezin her kişer beni Gileşeğim diksin diye bir yufka kafalandım Uylap seni üstüne deyip bir yağıştım hatalandım Yollarımız ayrılgan günden alıp Başka uylar beni küngelemini bu dünyada İzlep tabı bu stingimini Min tabarımın eli bəxetimini Gileşeğim diksin diye bir de yufka kafalandım Uylap seni üstüne deyip bir yağıştım hatalandım Gileşeğim diksin diye bir de yufka kafalandım Uylap seni üstüne deyip bir yağıştım hatalandım Bir yağıştım hatalandım Uylap seni üstüne deyip bir yağıştım hatalandım Bir yağıştım hatalandım Biz rahmet. Liliya Hamidova. Hazır sahnege çıkacak jırşыбыз bek haylakar bulup çıktı. Kilsin dep jırlap berdi o. Eğer de kitsin dep jırlagan bolsa, ol bu kadar oңышка erişmez idi. Demek sizinçe insaf halkka endi ayrıca kilsin diyen uşağın. Elbette şulay bulup çıga. Bilmeyim, kit degenrek мәгънәдәге дә җырлар күп бит бездә. Минемчә, хикмәт җырның сүзләрендә түгел, ә бәлки җырчының үзендәдер. Кеше бит кайгырганда да җырлый, шатланганда да җырлый. Халык әйтмешли, җыр күңеллегә куаныч, күңелсезгә юаныч. Хәлләреңнең ничә икәне аңлашылды, Эльза аңлашылды. Инде хәзер җырчыны сәхнәгә чакрасы гына калды. Җырлый Әлфис Кыямов.
Musu jırlı benim günlerim Nazlı alsam irek günlerine Şu bilen eliyim kaderler Gülümde bir dilek verişer Mümkün güzel anı ağladı İyi yaşılay düşünü bulayken Ellerine sevgi yarattı Ömrüm boyu aman şu gibiydi Ömrüm boyu ismin babatılıyım Şağıştırır süzüler taba aldım Yuvatırlık şırlar yazalım Muhabbetim jırım bulup yağmıray Muhabbetim siyama şu vergün İn kadirli kışın jirde Eliyinle yarat sülesin Seyu yarattı Elimde bir gilek verişer Mümkün tügel anı ağlattı İyi şulay güçlü bulayken Ellerine seyu yarattı İyi şulay güçlü bulayken Ellerine seyu yarattı Ellerine seyu yarattı Rahmet so'radi. Yangi asr bilan sizni. Yangi asrda mo'ng'ul jırlar, dardli kuylar bilan sizning bilan uchrasha olishimga
Бик тә шатмын. Әле генә сез яңа ел күчтәнәче Алмаз абый Хамзин сүзләренә иҗат иткән үземнең җырымны башкардым. Җырның исеме күңелемдә бер генә көй, бер моң дип аталды. Әлбәттә инде шушы матур кичәдә сылу һәм шибәр ханымнарга, гөлфияләргә багышлап җырламый мөмкин түгел. Алмаз абый әлбәттә ярата инде кызларга багышлап җыр иҗат итәргә гөлфия. Gülfiyem, yalındırma Gülfiyem, gözlerinden irkelep Adaşam indi diyem Yürek kıymattır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde bunga sağlı Sil tatlı sözlerin Yürek kıymattır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde bunga sağlı Sil tatlı sözlerin Uylarımda gülüfiyem, jırlarımda gülüfiyem Muhabbetin yıldızı sönmesin idi diyem Yüreğim attır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde munga sağlı Senin tatlı sözlerin Yüreğim attır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde bunga sağlı Senin tatlı sözlerin Günlerimde gülüfiyem Yalnız gülüm eşit yatlar Göz salamazsınlar diyem Yüreğim attır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde bunga sağlı Senin tatlı sözlerin Yüreğim attır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde bunga sağlı Senin tatlı sözlerin Yüreğim attır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde bunga sağlı Senin tatlı sözlerin Yüreğim attır gözlerin, gözlerin Ayıranlı nurlu yüzlerin Yüreğimde bunga sağlı Senin tatlı sözlerin Yüreğimde bunga sağlı Senin tatlı sözlerin Gülfiyalar burada Rahmet dostlar, gülfiyalar Яңа ел белән сезне инде көттегезме? Без дә менә дусларым белән көттек. Алмаз Хамзин, Рөстәм Валиев һәм Әлфис сине көтәм.
yaprak kıyılar Salkın küzünün sarı düşü Sağış sala küngül bıyığa Baydan çile üzülüm miken Kuşlar bilen gittim miken İnlerimde dalmaz jilken Yollarımda sarı şiren Kilsin, kilsin, uzun gil Yaradan çulebel Kilsin, kilsin, uzun gil Elge sömtügel Kilsin, kilsin, uzun gil Yaradan çulebel Kilsin, kilsin, uzun gil Elge sömtügel salkın jilden Üşügenmi elle bıyığa Sin yaşageç yaşiminidin Küngül bilen sina sıyınam Kilsin, kilsin, uzun gil Yaradan çulebel Kilsin, kilsin, uzun gil Elge sömtügel Dedem karın kışka Üzüyün atağım kışka Ümitimde yokka bağlı Bıyılgı güzütler buşka Kilsin, kilsin, uzun gil Yaradan çulebel Kilsin, kilsin, uzun gil Elge sömtügel Kilsin, kilsin, uzun gil Yaradan çulebel Kilsin, kilsin, uzun gil Elge sömtügel Kilsin, kilsin, uzun gil Elge sömtügel Әжли Стиямов. Рахмет, достар, рахмет. Her нәрсенең шамасы булырга тиеш, шулай бит, Эльза. Шулай. Концертта да ял итәргә кирәктер. Тәмле, затлы әйбердә күп булмый бит ул. Матур җырлар бихисап күп, әмма ләкин барсында җырлап бетерергә вакыт та җитмәс.
иң матур җырны да рәттән 3 кат башкармыйлар бит. Қызық айттың өзі, ләкин хақ сөз айттың. Қадірлі достар, қысқа ғына тәнәфес иғлан итәбез. Тәнәфестән соң нәкъ шушында очрашырбыз һәм концертыбызны дәвам итәчәкбез. Тәнәфес вакытында сезнең игътибарыгызга Мизгел бию театры үзенең чыгышын тәкъдим итә. Театрның җитәкчесе Елена һәм Шамил Ишбулатовлар. Сәхнәдә Мгновение бию театры. Ә соңыннан инде тәнәфес.
Hürmetli тамашачылар, sizin karşınızda Tataristan Devlet Jır hem Biyo Ansamblinin Biyo Gruppası. Ansamblinin baş polismestri Reyla Garipova. Siz Salih Saydarshov'ның şarik biyo'un qaradınız. Qadrli do'stlar, bayramimizni davom etamiz ham sizning esingizga tag'in tushirib ketamiz. Tatar jiri 2000 baygisining general sponsori Santel GSM qarazli telefonlar shiltari. Informatsiya sponsorlari Tataristan teleradio kompaniyasi, Bulgar FM radiosi, Radio Tataristani, Buray Tatar radiosi, Tataristan yoshlariga yetdi. Hozir qadrli do'stlar, ixtibar, sürpriz. Tezgina lotereya o'ynatib olamiz. Oyunның шартлары гап-гади. Лототруннан алынган урын белән рәт саннары сезнең билеттагы саннар белән тәңгәл килсә, сез отучы дигәнсез. Demek qadrli тамашачылар, инде билетларыгызны кулларыгызга алгансыздыр айбит. Тагырукат Kızım, oyunның шартларын kızım. Allah. Bizni bayramga chaqirganlar edi, ayda kızım sunga qolmay qali. Kim bu? Aydali kızım, aydali. Bilmim, Kim kızın yertip keleminde? Tağımında kızların yertip Ayda kelgen kızım kişiler gittik, ayda. Allah'a tapşırıp. Assalamu alaikum muhterem cemaat. Ve aleyküm selam. Kış babay bilen qar kızı ekenler bu. Elbette indi. Barınızda yana yıllar bilen şın köngülden tebrik etemiz. Yana Rahmet. yıllar kutlu mübarek olsun. Amin şolay bulsun. Bizim merseye kilgenini anlarsınız siz hazır sahneye minip jitik ali. Ayda türden uzağız kış babay. Qar kızımında uzağız rahim etiniz. Rahmat insaf olum rahmat. Kuşten eşleri alıp kilesizdir indi. Kış babay kuşten eşsiz yirmi. Kuşten eşler kopşuk kasıymadı. Biz hani aldan maşina bilen getirip koygan idik. Kadirli tamaşaçılar, sizin barınızda şın köngülden yana yılga, yana gasırga, yana ming yıllık koyak basığız bilen kutluybuz. Yana yıl, yana gasır, yana ming yıllık bakıtı bilen kilsin. Bu yana gasırda, yana ming yıllıkta birinci yana yıl, yaşlar yılı, şefkatlilik yılı bulsun. Eğer de biz birbirimizge şefkatlilik, merhametlilik bulsak, bizning turmuşumuzda bari tek şatlıklardan, uңышlardan gına turur. Şuna göre yana yıl, yana gasır, yana ming yıllık kutlu mübarek bulsun. Turmuşumuz mul, tügerek bulsun. Barımız da sağ selamet bulayık. Amin şolay bularga yazsın. Киләчәк барыбызга да бәхет шатлыклар гына алып килсен. Һәр үткән көнегездән тәм табып, эшләгән эшегездән ям табып яшәгез. Илебез тыныч, имин булсын, күгебез һәр вакыт аяз торсын. Kış babay. Kadirli tamaşaçılar, kızım, lotereya oyunun bizge tapşırganlar. Kış babay bile kar kızının bütün yaşağı bülekler bile beyli bulgan kadir indi ol. Ни эшлисең бит инде бабакай, язмыштан узмыш юк. Alay bulgaç, Allah'a tapşırıp başlık insaf olun. Kış babay bilen qar kızı elbette indalarının bu günlerde işleri köp. Yılına bir tapqır gına işleyip bek tığız plan tuturalardır. Başka жерге gittiler. Hayırlı yol alarga. Ayy, kişe bizde devam eteriz hürmetli tamaşaçılar. Kızık ayber, temli ayber köp bulmaydılar aybet. Buna bölekleri bizni inşallah tapşırdık. Biz hanımlarımızı, tutaşlarını bölekleri bile tebrik etemiz. Kilesi yıllarda, aldığı günlerde de buna şulay Allah Teala bizni şatlandırıp dursun. Bigrak kızık bu sanat Elza. Әлі кешегіне bir kim bilmegen kişinin bugün video klibini көрселер, ol şunduk tanılırga da ilgiri. Ey insaf, үзең телевидениеда эшлисең, үзең шуны да белмисең. Нәрсәне белмим. Klipni видеоны танылыр өчен төшерәләр. Ярый әле мен әйтәм, 7 миллионлы татарның барысы да бай түгел. Ни өчен? Бөтенесе клип төшерүләре дә 7 миллион клип булып, 7 миллион йолдыз кабыныр иде. Минемчә бу кызык күренеш булыр иде. Ярар Эльза, шайыр узакка китсә кызык булмый.
бик кызык булмас 7 миллион клипны качан карап торабыз. Миллионга хәтта санарышында ничә ел кирәк. Хәзер сәхнәгә чынлап та тиз арада калкып чыккан егет аяк басачак. Ул әвәле клип белән телевизорлардан күзләргә чалына башлады. Аннары? Аннары клипсыз да чалынгалый башлады. Аңлашылды. Сәхнәдә Сәгыйд Гыйбашев. Җырлый Сәгыйд Гыйбашев. Кемнең назлый бүген татлы сүзен, кемгә сөеп карый шаян күзен, кайнар иреннәрең төннәреңдә, гөлләр төзә кемнең йөзләренә. Бик бәхетле кебек яшәсәң дә, хәбәр биргәч каршы дәшмәсәң дә, оныттым дип әйтү генә җиңел, безнең сөйгән вакыт түгел. Бик бәхетле кебек яшәсәң дә, хәбәр биргәч каршы дәшмәсәң дә, оныттым дип әйтү генә җиңел, безнең сөйгән вакыт түгел. Әйтмей сиңа минем исем, минем барлыгымны син белмисең. Син идеңме әллә түгел микән, миңа алтын таулар вәгъдә иткән. Бик бәхетле кебек яшәсәң дә, хәбәр биргәч каршы дәшмәсәң дә, оныттым дип әйтү генә җиңел, безнең сөйгән вакыт түгел. Яратам сине урлап кына, яшерен янып яшерен уйлап кына. Көнләшмәсен әйдә сөймәгәннәр, җирдә сөю барын белмәгәннәр. Бик бәхетле кебек яшәсәң дә, хәбәр биргәч каршы дәшмәсәң дә, оныттым дип әйтү генә җиңел, безнең сөйгән вакыт түгел. Бик бәхетле кебек яшәсәң дә, хәбәр биргәч каршы дәшмәсәң дә, оныттым дип әйтү генә җиңел, безнең сөйгән вакыт түгел. Бик бәхетле кебек яшәсәң дә, хәбәр биргәч каршы дәшмәсәң дә, оныттым дип әйтү генә җиңел, безнең сөйгән вакыт түгел. Бик бәхетле кебек яшәсәң дә, хәбәр биргәч каршы дәшмәсәң дә, оныттым дип әйтү генә җиңел, безнең сөйгән вакыт түгел. Безнең сөю онытырлык түгел. Кадерле дусларым, бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәтемне белдерәсем килә. Кыска гына вакытта сез мине шулай матур итеп каршы алдыгыз, минем җырларымны яраттыгыз. Сез яңа гына тыңлап киттегез ул җыр
Безнең сөю онытылырлык түгел дип аталды. Аны язды Сания Ахмаджанова, Оскар Усманов көйіне. Ә хәзер мин сезгә яраткан җырымны, сез яраткан җырыгызны җырлап үтәсем килә. Ул җыр әниемнең туган көне бүген дип атала. Рәхим итеп тыңлагыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая. Саулама, әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Күчтәнечләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Онытмадым ничек иде бордым, ябыр елмая бер саулама. Бик зур рәхмәт, хәзер бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер
мин сезгә матур җырымны башкарып үтәсем килә. Ул минем өчен дә бик матур, сезнең өчен дә уйлыйм инде матур булыр дип. Ул атала матур җыр дип. Рәхим итеп тыңлагыз. Сиңа багышлап шигырьләр яздым, сиңа атап җырлар җырладым, сиңа тәүге кат яратам дидем, син бит бәхетем идең. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Безгә тейдеме ятларның күзе, безгә язмыш шулай язганмы, безгә насип яр хәзер бүтәннәр, тик онтылмый үткәннәр. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Сиңа багышлап шигырьләр язам, сиңа атап җырлар җырлыйм мин, сиңа җырымда яратам диям, сине җырымда сөям. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Төшемдә, өнемдә, күңелемнең түрендә, иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Иң матур җыр булып яшисең син бүгендә. Бик зур рәхмәт, әзерләр, бик зур рәхмәт. Сәгыйд Гыйбашев. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Өнемдә, төшемдә, гөл яшисең күңелемдә. Эльза, кеше җырын җырлап, үз җырыңны онытмады халык. Бик матур җыр бит. Матур җырлар күп алар, гомумән сокланырлык, таң калырлык нәрсәләр дөньяда бик күп. Кемдер әйтә имеш, дөньяда могҗизалар юк. Юк, мин моның белән килешмим инсаф. Яшәеш ул үзе бер зур, бөек могҗиза. Ә инде тормыш көнкүрешебез гел төрле могҗизалардан чигелгән. Ярчаллы шәһәрендә яшәп иҗат итүче бу гүзәл затны җыр сөючеләребез берничә ел элек кенә ишетте һәм күрүгә иреште. Моңарчы рәссам буларак иҗат иткән бу ханым үзенең җырчы икәнен мөгаен сиземләп йөргәндер. Ниһаять аның җырчы икәнен халкыбыз мәгълүм кылды һәм тиз арада яратырга да өлгерде. Кызык, рәссамнар җыр җырлап, ә инде артистлар рәсем ясый башласа, буталып бетмәбез микән? Әйдә ярар, Эльза, булай да дөньясы буталып беткән инде аның.
Әле генә үзең могҗизалар турында сөйләп тордың бит. Чыннан да, һәркемнең һәм һәр нәрсәнең үз вакыты, үз юлы, үз җыры. Сәхнәдә Резидә Шәрәфиева. Сихри моңлы нурга тулы сагышта барын күрәм. Бер тотырып карадым, иркәләдең назладың. Үз нурларың алып килде миңа син назладың. Бер тотырып карадым, иркәләдең назладың. Үз нурларың алып килде миңа син назладың. Балкый күңел түрмедә, сөюең хак исеменне саклыйм күңел түрмедә. Бер тотырып карадың, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Бер тотырып карадың, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Сагышлана, тормышыма ягы бу иркәм гомерем агышында. Бер тотырып карадым, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Бер тотырып карадым, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Тотырып карадың, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Бер тотырып карадың, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Бер тотырып карадың, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Бер тотырып карадың, иркәләдең назладың. Күз нурларың алып килде миңа син назладың. Зур рахмет. Зөфәр Хәйретдиновның Наримал Камал сүзләренә язган сезгә инде таныш җырын тәкъдим итәсем килә. Юк өзмә өметең. Хатларда юлама, көтәм мин тик синең килүен. Күңелдә якты хис, көтәм мин иртә кич, сагындым елмаеп көтүен. Югызма тәмәкем, мин синең бәхетең, соңы димә әлегә сыл түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызым син бүген. Yıldızım
бары сен болғанда Юғызмақтан бөттім мен сенің бақыттың Соңдың бақалыға соң түгел Көңілім түрінде қиялым бүгінде Ең яқты йылдызым сен бүгін Юғызмақтан бөттім мен сенің бақыттың Соңдың бақалыға соң түгел Көңілім түрінде қиялым бүгінде Ең яқты йылдызым сен бүгін Көңілім түрінде қиялым бүгінде Ең яқты йылдызым сен бүгін Ең яқты йылдызым сен бүгін Ең яқты йылдызым сен бүгін Gördünüzmü? Zor rahmet. Zor rahmet alkışlarınız için. Резида Шарафиева. Татар җире 2000 фестиваленең генераль спонсоры Santel GSM кәрәзле телефоннар шелтәре. Яхшы җырның даны үзеннән алда йөри дигән әйтемне үзгәртеп, яхшы җырчының даны үзеннән алда йөри дип тә әйтергә мөмкин. Мәсәлән, Башкортстанда фәлән җырчы бар икән, бик шәп җырчы икән дигән хәбәр ишетелә дә, күп тә үтмәй ул җырчы татар яшәгән һәр төбәкләрне ду китереп, үзенең концертлары белән җилкендереп йөрергә тотына. Казан Өфе юллары татар белән татарны, татар белән башкортны очраштырды. Гашыйкларны кавыштырды, туганнарны йөрештирде. Һәм инде Казан белән Өфе арасында бер кайчан да җыр өзелмәде. Сизми дә калдык. Татар яшәгән һәр төбәктә йөрәкләрдән йөрәкләргә, күңелләрдән күңелләргә җинак кына гәүдәле бер егетнең тыйнак кына тавышы илче булып сәфәр кыла башлады. Өфе Казан юлларына ак җәймә җәелгәндер. Бу юл туганлык юлы. Бу юлдан бер кайчан да гаскәр килмәс. Бу юлдан фақат игелекле ниятләр белән җан азыгы ташучы асыл егетләр, кызлар гына килер. Җырлый Айдар Галимов. Kaldırmışım yine yolağızın Alıp gelşi rahat günlerini Özgartalı olsa yazmışım Ey ömrünün aldığın minutları Gitmez gelip ileriz Şol mezgilde mengerekte kalıp Dik bakıtlı mineydigiz Ey ömrünün aldığın minutları Gitmez gelip ileriz Şol mezgilde mengerekte kalıp Dik bakıtlı mineydigiz Yazmış ile içer mina Hükmü kaldı iken ötesi Tanışlığı bilen günellemden İle olda ömürüydesi Ey ömrünün altın minutları Gitmez gelip ileriz Şol mezgilde mengerekte kalıp Dik bakıtlı mineydigiz Ey ömrünün altın minutları Gitmez gelip ileriz Şol mezgilde mengerekte kalıp Dik bakıtlı mineydigiz Aylahım yerden mine Başlamasın Ali ışanmam
Яңа таңның һәр иртәсендә Җанда өмет тоеп уянам Эй гомернең алтын минутлары Китмәскә бит кире килегез Шул мизгелдә мәңгелеккә калыр Тик бәхетле мине итегез Эй гомернең алтын минутлары Китмәскә бит кире килегез Шул мизгелдә мәңгелеккә калыр Тик бәхетле мине итегез Шул мизгелдә мәңгелеккә калыр Тик бәхетле мине итегез Тик бәхетле мине итегез Тик бәхетле безне итегез Рәхмәт сезгә. Бу алкышлар сезнең өчен дә. Бәйрәм белән дусларым, татар җыры 2000 тарихта кала торган бу вакыйгадыр, дусларым. Без катнашуыбыз белән бәхетлебез. Сез шушы тарихи вакыйгада шулай ук карап, отырып, кайчандыр сөйли алуыгыз белән бәхетлесездер дип уйлыйм. Уйлап карасаң, чынлап та тарихлар, мең еллыклар очрашкан вакытта без яшибез, без җырлыйбыз, без бергә буыннардан буыннарга килгән җырларны әле киләчәккә тапшырасы бар. Ана шундый зур вазифа бар. Шуларны бергә тапшырырга булсын. Нинди булыр ул киләчәк? Нинди җырлар булыр? Нинди җырчылар булыр? Нинди юнәлеш булыр? Шулай да ничек кенә булмасын, татар җыры исән булсын. Татар җыры исән булыр, татар эстрадасы исән булыр. Әгәр дә менә шундый җыелышып, һәр елны җыелышып, бүген беренче тапкыр башлаган кебек, һәр елны нәтиҗәләр ясап, киләчәккә юнәлешләрне бергә уйласак. Шуңа күрә дә мин сезне чын күңелдән тарихи вакыйга белән, бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Язмыш җиле юкка гына бу җырдан башламадым, дусларым. Иң яраткан җырларыбызның берсе булган, иң популяр композиторларыбызның берсе булган Зәфәр Хәйретдиновның Гөлнира Габдулла шигырына язылган бу сүзләрдә шулай ук бик күп мәгънә салынган һәм ул бүгенге сәхнәгә бик туры килә кебек. Язмыш җиле Зәфәр Хәйретдинов. Рәхмәт. Достым, алдагы җырыбыз Урал Рашитов. Безнең егетебез Урал Рашитов. Яшьләргә күбрәк арналган җырларыбызның берсе Гөлнара Рашитова. Кабатлап әйтәм, Урал Рашитов. Сары күзле ромашкалар, сары күзле ромашкалар. Рәхмәт.
Урал Рашитов, Сара Көзле, Ромашкалар һәм башкалар. Дусларым, чын күңелдән бер кызыбызны тагын бер тапкыр Казанлылар сезгә тәкъдим итәсем килә. Рәхмәт Башкортстаннан дигәнегез өчен. Башкортстаннан шушында килгәнне аңлаганыгыз өчен ничектер бик җиңел булмаганда аңлаганыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт юлларны шулай ярганны күргәнегез өчен, бәяләгәнегез өчен. Менә шул Башкортстан хөрмәтенә, Башкортстан сәлам итеп, башкорт халкы сәлам итеп табылсын. Безнең бер кызыбызның җырын тәкъдим итәсебез килә. Василия Фаттахова, әйтелмәгән мәхәббәтем. Һине күр янып йөргән, әйтә алмай теләгәнде, әйтелмәгән мәхәббәтем, әйтелмәгән мәхәббәтем яндыра йөрәгемде. Әйтелмәгән мәхәббәтем, әйтелмәгән мәхәббәтем яндыра йөрәгемде. Үзем һөям, үзем көям, үзем асыл күренһәм, сәскә булып үсәринем, сәскә булып үсәринем, сәскәләргә үрелһәм, сәскә булып үсәринем, сәскә булып үсәринем, сәскәләргә үрелһәм. Каршыма килһәң инем, тормыш юлың берәү булыр, тормыш юлың берәү булыр, үтәйем диһәң инем, тормыш юлың берәү булыр, тормыш юлың берәү булыр, үтәйем diһәң инем. Һине күреп янып йөргән, әйтә алмай теләгәнне, әйтелмәгән мәхәббәтем, әйтелмәгән мәхәббәтем яндыра йөрәгемде. Әйтелмәгән мәхәббәтем, әйтелмәгән мәхәббәтем яндыра йөрәгемде. Достарым, дөрес булмас әгәр дә сезгә инде бу кызыбызның исеме, җырлары таныш, исеме таныш булмаса да, яшь кына уйлыйсыздыр, кем җырлый икән бу дип. Барыгыз да безнең концертларга килеп өлгермәгәнсездер. Мин шатланып, менә шушы юлда шундый талантлы яшьләргә берникадәр үзебезнең өлешебезне, үзебезнең ярдәмебезне күрсәтә алабызга шатбыз. Менә шуларның берсе Василия дип кенә аны таныштыралар Курай радиосында.
һәм сезгә, күпләрегезгә соңгы айларда, соңгы көннәрдә, айларда яхшы таныш булган җырлардан Урал Рашитов туган як. Василия Фаттахова. Туған якка юл тутаман, туған як, иң гүзәл газиз якка, туған як, жер җиләкләре пешкән чак, туған як, ашыган кайынлыкка, туған як, талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз генә. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Чәчәкләрнең ниндие юк, туган як, хуш исле валлы гөлле, туган як, бу якларга бер кайда да, туган як, һич тиңнәр булмас төсле, туган як, талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз генә. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Кайынлыкта сайрый кошлар, бер туктамый өздереп, узакламам, кайтырмын мин, кырып булмас көттереп, талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз генә. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз генә. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз генә. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Кайынлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгәннәр. Василия Фаттахова. Хатırınızda калдырсагыз, дусларым. Бу җыр шулай Салават Хатматдиновка багышлана. Чын күңелдән. Хания Фәрхи, гафу итегез, сездә монда икән. Исәнмесез, Хания дускаем? Абдулхай. Без белмәдек. Чын күңелдән, бөтен җырларда. Дусларым, зур бәйрәм бүген. Чынлап та, менә бүген бәйрәм. Менә бүген сез иң зур бәйрәмдә. Барысы да монда. Кемдер залда, кемдер сахнада, кемдер эшли. Иртәгә бергәләп эшләрбез, бер секундка, шулай бергәләп эшләрбез. Дәвам итәбез, дусларым, дәвам итәбез. Тагын бер соңгы вакытларда башлаган җырларыбызның берсе Зифа Нагаева. Менә Хания дускаем дигәч, Зифа Нагаеваның кем икәнен, нинди кеше икәнен без беләбез, нинди иҗат кешесе, нинди талантлы кеше икәнен халкыбыз белә. Башкортстанда эшләп, Башкортстанда яшәп иҗат итүче Зифа Нагаеваның тагын бер яңа җыры Чегән кызына. Зифа Нагаева сүзләр һәм музыкасы Чегән кызы. Әйт, Чегән кызы. Улларың салы, Чегән кызы язмыш юрыйсы. Үтмә дисең, өмет итмә дисең, йөрәгеңнән аны җуй дисең. Үтмә дисең, өмет итмә дисең,
Yüreğinden anla jüylisin Şigen kızı Tusolma yarama Ütelli parama Yaşav yok yanadan ondan başka Başına beret bulmay Taşka taşılar bulsan ayda taşıla Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Başına beret bulmay Taşka taşılar bulsan ayda taşıla Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Şigen kızı Hatta köklerde Məxəbətləmə şuyğanlar Minim suyuna minsiz yosin çığı Mindən başqa yerləb qoyğanlar Minim suyuna minsiz yosin çığı Mindən başqa yerləb qoyğanlar Şigen kızı Tusalma yarama Ütelli parama Yaşav yok yanadan ondan başqa Başına beret bulmay Taşka taşılar bolsan ayda taşıla Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Başına beret bulmay Taşka taşılar bolsan ayda taşıla Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Aşulanma kızıy sözün yolga Köklerde sana bitmegen Suyularda bizinin eli sürülmegen Anlaşırga vakit ötmegen Suyularda bizinin eli sürülmegen Anlaşırga vakit ötmegen Şigen kızı Tusalma yarama Ütelli parama Yaşav yok yanadan ondan başqa Başına beret bulmay Taşka taşılar bulsan ayda taşıla Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Başına beret bulmay Taşka taşılar bulsan ayda taşıla Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Şigen kızı Tusalma yarama Ütelli qarama Yaşav yok yanadan ondan başqa Başına beret bulmay Taşka taşılar bolsa ayda taşılar Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Başına beret bulmay Taşka taşılar bolsa ayda taşılar Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Tek bəxtli bolarsan mindən başqa Ey dostlarım, Бәхет бит ул дип атала алдагы җырыбыз. Бәхет бит ул Илдар Шарипов. Илдар Шарипов, Асқар Абый Кашфуллин. 60 яшьтән өлкән булган Асқар Абый Кашфуллин һәм әле яшь кенә бер егет Илдар Шарипов. Шунда да ниндидер символик мәгънәсе бардыр. Эй достларым, уйлап карасаң, залда утыручы иҗади достларыма да багышлап җырлыйсым килә. Барыбызга да. Чынлап та гасыр башлана, 1000 еллык башлана, яңа ел башлана. Барысы да чынлап та уйлап карасаң, яңа башланган кебек кенә. Барысы да әле алда кебек. Алда булыр, әгәр дә без бергә булсак, бергә атласак. Илдар Шарипов, Асқар Кашфуллин, Бәхет бит ул. Бәхет бит ул.
яшілігімні сағынсам да қайтмай сулар кері атымағандай құяш екі батымай мен сағынмен яшілігімні сағынсам да қайтмай сулар кері атымағандай құяш екі батымай шүкір етіп қабыл етем келген әрбір йылымны бақыт сенен соң яшаса қызыңмы я ұлыңмы бақыт жерде өзіңнен соң езгіліп қалдыр алсаң көңіллерге ұмтылмаслы мұңлар болып оралсаң бақыт жерде өзіңнен соң езгіліп қалдыр алсаң көңіллерге ұмтылмаслы мұңлар болып оралсаң Ağışların sizmin Düşenler hem tüzümler Baqıt bir gelir boğungan Kimning aydır sözleri var Aydır sözler var alle Aytılıp bitilmeden Yıllarning en qadrlisi Valda o'tilmagan Aydır sözler var sözler var alle aytılıp bitilmeden yıllarning en qadrlisi valda o'tilmagan aytır sözler var alle aytılıp bitilmeden yıllarning en qadrlisi valda o'tilmagan Dostlarım bu konsertimizga şunlaqta nokta qo'yasım kela eng qadrli jir bilan o'tgan g'asrning dedik o'tgan 10 yillikning 11 yillikning eng ko'ngilga yaqin populyar jirlarining birisi siz birda qarshi bo'lmassiz kebrak O'ral Rashidov Gulnora Rashidova Azal Rozalar Ko'kdan to'g'ili bo'lla gitgan edi baxtining xush esli qizil rozalar Yaratdım deb aytmasang da bilan Suyib bilganlar bitalar Suyib bilganlar bitalar Qizil rozalar qizil rozalar qizil rozalar Suyiblaring qizil rozalar qizil rozalar ko'ngillaringning qaynar hislari uzoqqa jetsin mahhabbating so'lmasinlar baxt gullaring so'lmasinlar baxt gullaring Kimlargina sizga so'qlanmay suyib baxt qizil rozalar
Күңелләрең шән ишкелләр генә саклый Сузылмасын өчен ят буллар Сузылмасын өчен ят буллар Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар Сөйгүлләрең Кызыл розалар, кызыл розалар Күңелләреңнең кайнар хисләрең Бик узакка җитсен мәхәббәтең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Барыс медиа компаниясе оештырган Татар җыры 2000 фестивале иртәгә дәвам итәчәк. Иртәгә җырчыларыбыз Салат Фәтхетдинов, Хания Фәрхи, Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов белән беррәттән эстрадабызның мәшһүрләре Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова, Флүрә Сөләйманова, Рафаэль Ильясов та катнашачак. Татар җыры 2000 бәйгесенең генераль спонсоры Сантал Джойсом кәрәзле телефоннар шелтәре. Фестивальный оештыру комиссиясе рәисе Татарстан телерадиокомпаниясе рәисе Илшат Юнус улы Әминов. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары Барыс медиа шикләнгән акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Марат Мәүлет улы Гәрәев. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе рәисенең беренче орынбасары Айрат Минимулла улы Сибагатуллин. Гала концертыбыз 7 гыйнвар көнне үтәчәк. Анда лауреатларга Алтын Барс исемле халык премиясе тапшырылачак. Ул тарихи вакыйгага инде күп калмады. Ә бүгенге концертыбызның сценарий авторы Зөлфәт Хаким, куючы режиссер Алмаз Хамзин, шулай ук фестивальне оештыруга ачык йөз белән карап, ярдәм иткән өчен Камал театры директоры Шамил Зиннур улы Закировка тирән рәхмәтебезне белдерәбез. Бүгенге концертта катнаштылар Резида Шәрәфиева, Сәгыйд Гыйбашев, Лилия Хамитова, Дәниф Шәрәфетдинов, Әлфис Пиямов һәм Айдар Галимов.
бию ансамбле катнашты. Ансамбльнең җитәкчеләре Елена һәм Шамил Ишбулатовлар. Шулай концертыбызда Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең бию группасы катнашты. Ансамбльнең баш балетмейстеры Рәйлә Гарипова. Без барыбыз да бер карапта барабыз. Бүген без җыр моң елгасында йөзәбез. Күңелләрнең ышанасы килә. Бу елга кыйблага таба агадыр. Шуңа ахры зәңгәр су өстеннән мәңге җырлап туймас моң ага. Барыбызга да җыр юлдаш булсын. Хәерле юл сиңа карап, уңай җилләр юлдаш булсын. Хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар, килүегез һәм игътибарыгыз, алкышларыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.